Да, аларның яныннан бер тырыш һәм эшчән егет үтеп китә икән. Сахабалар әйткән: "Я Расулаллах, әгәр дә бу егет үзенең тырышлыгын һәм көчен Аллаһ юлында сарыф итсә, ничек күркәм булыр иде?" Моңа җавап итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Әгәр ул үзенең кечкенә яшьтәге балалары өчен чыккан икән, ул Аллаһ юлында. Әгәр ул үзенең өлкән яшьтәге әти-әнисе өчен чыккан икән, ул Аллаһ юлында. Әгәр ул кешеләргә ярдәм сорап мураҗагать итмәс өчен, үзен саклау өчен чыккан икән, ул Аллаһ юлында. Әмма рия һәм тәкәбберлек өчен чыккан икән, ул шайтан юлында булып саналачак", дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шул рәвешле мусульманнарның йөрәкләрендә Коръән, тәннәрендә сихәт һәм гайрәт, кесәләрендә акча булганда, һичшиксез өммәтебез көчле булыр. Шундыйлардан булырга омтылырга кирәк, җәмәгать. Моның өчен Коръән буенча яшәргә. Революция кадәр яшәгән татар байларын карагыз әле. Менә бу мәчетне Барудинның әтисе Мухаммаджан Галиев салдырган. Искиткеч язмышлы кеше ул. Үз куллары белән күн читекләр тегеп, ул беренче гильдия сәүдәгәре, ягъни бүгенге көндә әйткәндә, олигарх дәрәҗәсенә җитә. Хәтта императорның коронациясенә чакырыла. Үзенең акчаларын ул мәчет мәдрәсәләре салдыруга тоткан. Шунысы кызык. Мухаммаджан бай үзенең бер генә улын купец итеп тәрбияли, калган өчесен ул имамлыкка укыта. Ул татар халкына Баруди кебек бөек шәхесне тәрбияләп үстерә. Шул була инде ул акчаны йөрәккә кертмичә, кесәдә саклау. Байлык ул зур җаваплылык, җәмәгать. Бай буласын килсә, аның өчен үлгәннән соң хисап тотарга да әзер бул. Кыямәт көне хисабы ул сезгә дебет белән кредитны килештерү генә түгел. Анда бер нинди бухгалтер да ярдәм итмәячәк. Әйткәнемчә, байлыкка ирешү юллары хәләл булырга тиеш. Кызганычка каршы, бүген күп кеше үзенең акчалары харам яки хәләл булуына бик җиңел карый. Акча аларның кесәләренә нинди юл белән керә, уйламыйлар да. Бу байларга да, мухтаҗларга да бер тигез кагыла. Бит харам юллар белән тапкан акчага сатып алынган ризык та, кием дә, йорт та, машина да, бөтен булган байлыгын да сиңа харам булачак дигән сүз. Имам Ахмад рахимахуллахтан булай хәбәр ителгән: "Ман иштара саубан би'ашрати дарахима ва фиhi дирхамун харам, лам якбалиллаху лаху салатан ма дама алейхи." Әгәр дә мусульманның 10 дирхамлык киемендә бер дирхаме намуссыз юл белән табылган булса, аның намазы кабул булмый. Әмма шуңа карамастан бүгенге җәмгыятьтә киң таралган бер харам бар. Ул кредит акчасы яки процентлар хисабына яшәү. Коръәндә ап-ачык итеп рибаның харам икәне әйтелә. Ни өчен? Чөнки беренчедән процентлар байларны байыта, мухтаҗларны тагы да зуррак бурычларга батыра. Икенчедән, риба кешеләргә һәм дәүләт икътисадына зур зыян китерә. Мисал өчен, инфляция ул рибачылык галәмәте. Кредитлар артык күп бирелгәндә пузырь барлыкка килә. Акчалар үзләренең хакын югалта. Халык үзенең икътисади ихтияҗларын җиңел генә каплый башлый. Бер караганда шәп тә кебек, ләкин бер мәлне җитештерелгән товарларның күләме кредитларның күләмен күп җитә алмый башлый. Нәтиҗәдә хаклар арта башлый һәм тагын инфляция барлыкка килә. Һәм ул тагын халыкның кесәсенә бәрә. Процентлы кредитларны кайтарам дип күпме кеше үз милкен саткан, күпме гаилә таркалган, күпме бәндә үз-үзенә кул салган. Аллаһ Тәгалә кемгәдер булай да җитерлек байлык биргән. Ул шуның өстенә процентлар да таләп итә.
Менә шушы гаделсезлекне булдырмас өчен исламда риба тыела да инде. Бер хадистә әйтелә: "Дирхамун рибан ашадду алаллахи мин 36 заниятан." Риба ярдәмендә алынган һәм тотылган бер дирхам 36 тапкыр зина кылган хәтле гынахтан да авыррак. Газиз кардәшләр, әлхәмдүлилләh, бүгенге көндә Татарстанда мусульманнар өчен процентсыз хәләл финанс продуктлар бар. Торак, машина һәм башка кыйммәтле әйберләр кирәккәндә өлешләп түләү мөмкинлеге эшләнде. Хәләл инвестицияләр, карталар, лизинг, факторинг, пенсия фонды дисәнме, Татарстанда алар барысы да гамәлдә. Бу продуктлар беренче карлыгачлар гына, алар әлегә кыйммәт. Әмма базарның ихтияҗ һәм тәкъдим законнары һичшиксез хәләл банк продуктларын да халык өчен кызыклы итәчәк. Иң мөһиме, хәләл продуктларны назарат тикшереп тора. Шәригатьтән бернинди тайпылу булмасын өчен без моның өчен җавап тотабыз. Ләкин аерым төбәкләрдә һәм диния назараты тикшермәгән оешмаларда тайпылышлар бар. Шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк. Газиз милләттәшләрем, быелгы Рамазан ае тарихка кызганычка каршы на телеканалах «Татарстан. Новый век», ТНВ «Планета» и на волнах радио «Булгар» продолжается прямая трансляция Ураза Байрам из Галиевской мечети. Муфтий Татарстана Камиль Хазрат Самигуллин в своей проповеди, в частности, задался вопросом о том, принят ли наш пост. Так как месяц Рамадан окончен, в головах у всех сейчас одна мысль: принят ли пост? И существует признак принятия поста. Если человек продолжает совершать добрые дела и после месяца Рамадан, значит, пост был принят. Также муфтий Хазрат рассказал о том, что Коран, книга Всевышнего Аллаха, является инструкцией к счастливой жизни и достижению успеха. Также он напомнил о важности быть благодарным, так как в Коране, в суре Ибрагим, в 7 аяте говорится: «И вот ваш Господь объявил: если вы будете благодарны, я увеличу вам блага, а если вы будете неблагодарны, то наказание мое сурово». После этого муфтий Хазрат рассказал о вреде ростовщичества. Почему? О причинах, по которым ростовщичество запрещено в исламе. И упомянул о том, что в России заработали исламские финансы. В частности, в Татарстане есть финансовые продукты для мусульман. И они работают. И эти первые продукты, которые разработаны в Республике Татарстан, являются только первыми ласточками. Однако законы спроса и предложения рынка, несомненно, сделают и халяльные банковские продукты привлекательными для населения. Махсус хәрби операциядә хезмәт кылучы кардәшләребезне рәхмәтеңнән ташлама. Чөнки синең яклауда булганнар гына җиңүгә ирешә, дип ихлас дуалар кылыйк җәмәгать. Бәлки телләребездән дуалар төшмәсә, кешелек дөньясында мәрхәмәт артыр. Хөрмәтле дин кардәшләрем, бер-беребезгә мехербанлы булыйк. Ураза гаяте хөрмәтенә барыгызны да күркәм бер ният кылырга чакырам. Кемгә үпкәбезне саклыйбыз, шуларның барысын да гафу итик. Безне белеп һәм белмичә, хаталанып һәм юри кыерсыткан кардәшләребезне кичерик. Менә шушы мизгелдә, бәйрәм көнендә, җәмәгать каршында һәр беребез үз-үзенә әйтсен: Аллаһ ризалыгы өчен мин кемгәдер ачуланганмын икән, аны кичерәм. Һәм Аллаһ ризалыгы өчен мин кемнедер рәнҗеткәнмен икән, аннан гафу үтенәм. Гафу сорагыз, гафу итегез һәм Раббыбыз каршында истигъфар кылыгыз. Аллаһ гафу итүче, гафу сораганны ярата һәм гафу итәргә ярата. Хәзер җәмәгать берничә минуттан соң без гаит намазыбызны укыйбыз. Бу гаит намазыбыз башка намазлардан аерылып тора. Чөнки гаит намазда 6 тапкыр тәкбир китерелә. Куллар күтәреп 6 тапкыр
тәгбир әйтәбез. Хәзер сана дұғасын оқығаш, 3 тапқыр құллар көтеріп, Галиф мәчетендә ураза гаете намазы вакыты җитте. Гает намазы эчендәге Коръән аятлары көндәлек кайбер намазлардагы кебек эчтән укылмый, киресенчә кычкырып укыла. Шуңа күрә турыдан-туры трансляция вакытында безнең тагын бер кат Аллаһы Тәгалә сүзләрен ишетергә мөмкинчелегебез булачак. Әлегә исә Камил хәзрәт мәчеткә җыелган мөселманнарны гыйбадәткә чакыра һәм намазның кыскача эчтәлеген аңлата. Намаздан соң хутба укылачак. Сәлам биргәч, 3 тапкыр тәгбир китерәбез. Тәгбирне барыгыз да беләсез. Тәгбир китерәбез. Хутба вакытында да тәгбир китерәлә һәм хутбадан соң бер сура, бер дуга кылып, гаит намазыбызны шулай итеп тамамлыйбыз. Хәзер җәмәгать, әйдәгез сафларыбыз бер тигез булсын, сафларга басыйк. Сафларыбыз бер тигез булсын, арабызда буш урын калмасын. Хәзер 2 рәкъәт гаит намазы укылачак. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Гайет бәйрәм намазы гадәттәгечә 2 генә рәкъгатьтән тора һәм тәкъбирләр күплеге белән аерыла. Һәр рәкъгатьтә мөселманнар 3 тапкыр истәмә рәвештә Аллаһу әкбәр, ягъни Аллаһ бөек дип әйтә. Мөселманнар намазны Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи дип 2 якка сәлам бирү белән төгәлли. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Татар теленә тәрҗемәдә бу Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте сезнең белән булсын дип яңгырый. Аллаһу акбар. Бәйрәм намазы төгәлләнде. Исегезгә төшерәбез. Татарстан яңагасы ТНВ Планета һәм Болгар радиосы дулкыннары Ураза гаетен тарихи Халиф мәчетеннән турыдан-туры трансляциялый. Хәзер биредә бәйрәм хутбасы вакыты җитте. Аны да Камил хәзрәт Сәмигуллин әйтә. Аллаһу акбар. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Дин кардәшләребез дә хутбәдәге тәкъбирләргә кушыла. Аллаһ бийек, Аллаһ бийек, Аллаһтан башка илаһ юк. Аллаһ бийек, бар мактаулар Аллаһ Тәгаләгә генә. Аллаһның Рәсүле Мөхәммәд пәйгамбәр сөннәтенә ияреп, аның үрнәгенә омтылып, бергә әйтелгән бу сүзләр гаит намазындагы бәйрәм рухын арттыра. Биргә җыелган мөселманнар арасындагы бердәмлек рухын тагын да ныгыта. وشرح صدور الصادقين بشرح الهداية والعرفان وأكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. سبحان من فتح على الصائمين أبواب الرحمة والغفران وغلق على الصائمين أبواب النيران في شهر رمضان وعد للصائمين دخول باب من أبواب الجنان كما أخبرنا نبينا نبي آخر زمان. إن للجنة بابا يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون في شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العفو والغفران
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه صلاة موصلة إلى دار الجنان. أيها الناس، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. Гайеттәге хутбә арасындагы вакыт Аллаһ Тәгаләнең Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәдисләрендә дугалар кабул була торган вакытларның берсе буларак китерелә. Шуңа күрә иман үзе дә әлеге мөмкинлектән файдалана һәм мәчеткә килгән мөселманнарга да үзе генә белгән сүзләр, теләкләр белән Раббысына ялварырга мөмкинлек калдыра. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين. Началась вторая часть проповеди на арабском языке. Арабский язык является каноничным языком проповеди. Праздничные мероприятия в мечети подходят к концу. Уважаемые телезрители, с удовольствием напоминаю, что телеканал «Татарстан. Новый век» продолжает трансляцию праздника Ураза-Байрам в Изгалиевской мечети. Мы благодарим телеканал за возможность увидеть сегодняшнее событие, за возможность присутствия в нем и за возможность разделить радость праздника с мусульманами всей республики и даже всего мира. Хутбәнең икенче өлеше дә һәм дә сәна мактаулардан һәм ихлас ялварулардан тора. Хутбә гыйбадәте гаетнең аерылгысыз өлеше. Аллаһның Рәсүле Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям үрнәгенә ияреп имам хутбәне гарәп телендә ирештерде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. صدق الله العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Исегезгә төшерәбез Татарстан Яңа гасыр ТНВ Планета һәм Болгар радиосы дулкыннары Ураза гаетен тарихи Галиев мәчетеннән турыдан-туры трансляцияле. Хәзерге вакытта мөселманнар дугага кулын баглады. Дуганы Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев кыла. Kıyamet gününde şefaatlerin barşalarımızga da nasip eylesen idi. Tavız Adem Aleyhisselam bilen biz Horaz yaklanıkları, iştiriklerini şuat bulsan idi. Tavız Adem Aleyhisselam'dan alıp bugünkü günge kadar yeryüzüne gelip gitken barlık mümin Müslüman kardeşlerinin ruhlarını, iştiriklerini şuat bulsan idi. Şuşunda gelip kulların götürüp emin dipsinden devam edici tutuşlardan, şu Ramazan ayın hürmetle uraza tutuşlardan, zekatların, uraza fıtırların girişlerden, devam edici ve vefat bulan barlık tuğanlarının, Əti ənilərinin, əbi babalarının, yürək cimiş balalarının, nikahta olub da dünyadan ötən xələcifətlərinin, lağanın taşlamağızı vəsət etkən dostlarının, tanışlarının, yaxınlarının, görüşlərinin, üstümüzdə xaqa qalğanlarının, barşalarında ruhlarına da qaytırıqlarını şad qılsam idi, onlarını bizlərdən riza qılsam idi. Ya Rabbim, Qur'an ayətlərimiz, tutqan urazalarımız, vergən sədəxələrimiz hürmətinə, il günlərimizə, canlarımızga, ailələrimizə tanışlıq, tənlərimizə sələmətlik, manqay gözlərimizə nur, qalib gözlərimizə nur verib, özümüzün, balalarımızın, unuklarımızın, yetəkçilərimizin көңілләріне тәуфиқ, хидayət беріп yaşatırған dünyalarımızın İslam dünyası qılsan idi. Özünün quşqanlarının ötəb, deyğanlarından tıyılıb yaşalarını nasip qılsan idi. Şu iller arasında baratırған nizaqların da axırların xeyirli qılıb, öz vaxtında tamamlanıb, yigitlərimizə sağ sələmət vatanlarına ilanıb qaytılarını nasip qılsan idi. Yav qorunda cərəxətlər alıb, bugün şifahanalarda yatışlarına xeyirli şifalarını versən idi. Yav qorlarında batırlar şəhələk bulğanlarının həddiyənilərinə görkəm sabırlıqlar verib, şu balaları hürmətinə cənnətlərə kirlərini nasip qılsan idi. Ya Rabbim, şu Qur'an ayətlərimiz, tutqan urazalarımız, vergən sədəxələrimiz hürmətinə, şu gəlgən yana yazlarını, gələcək yana cəylərini, yana güzlərini, xeyirli yazlardan, xeyirli cəylərdən, xeyirli güzlərdən qılıb, biz bəndələrinin bilib, həm bilmir qılan qınaqların qafı qılıb, əfətlərdən, xavuf, xətərlərdən, bələ qazardan emin qılsan idi. Özünün keng rəhmətin bilə matur yazlarını verib, mərhəmətli cəylərini verib, şifalı yanğırlarını verib, qız günü mol nimətlərini görüb, siyinirgə nasip qılsan idi. Bergəndən sonra o nimətlərini özümüzgə nasip nimətlərdən qılıb, ilkin tınışlığında, ailə tınışlığında şadlıq, siyiniş, quvaniş bilən özümüzgə qonularınız nasip qılsan idi. Reisimiz Rüstəm Nurғалиұлына da xeyirli ömürlər, xeyirli sələmətliklər verib, zirək zihinlər verib, öz üründəşlərin özün rizabılırlıq etib aparularını nasip qılsan idi. Qalğan ömürlərimizni başabızdığında xeyirli ömürlərdən qalıb, dillərimizə, көңілlərimizə sabırlıqlar verib, özün rizabılırlıq etib etülərimiz nasip qılsan idi. Aqdıq suluşlarımızda La ilahə illallah Muhammed Rasulullah huzuruna barıb, şu məscid zallarında matur etib şıraşqan şekildə cənnətində də şıraşularımızı nasip qılsan idi. Rabbənə ətinə fil dünya həsənətən və fil ahirətən qinətən. Allah Teala qəbul etsin, rəhmətli olsun. Beyram bilə barşağızın. Qadərli dostlar, siz Ураза гаетінің турыдан-туры трансляциясын қарадыңыз. Ул Казанның тарихи бистәсенең бизәге Галиев мәчетеннән алып барылды. Бәйрәм иртәсен сезнең белән мин Ләйсан Хыснуллина һәм Казан Ислам университеты мөгаллиме Роман Шамил улы Заякаев каршы алды. Роман хәзрәт, сезгә рәхмәтебезне ирештерәбез. Аллаһ Тәгалә сездән разый булсын. Аллах Тааля разый булсын. Ураза гаете белән тәбриклим. Еще раз поздравляем всех с Ураза Байрам и желаем вам всех благ. Сезне тагын бер кат ихластан Ураза гаете белән тәбриклибез. Бу бөек бәйрәмне бер-берегезгә игътибарлы булып, якыннарыбызны бүләкле итеп, Раббыбыз ризалыгына ирешердәй дәрәҗәдә үткәрик. Бөек Раббыбыз Аллаһ барчабызга да саулык, сәламәтлек, тәүфыйк, хидият бирсен. Хәерле тормышлар белән гомер итеп, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп булсын иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Müslüman kıl ibadet bu mübarek cumğa gün zikir ile көңілің saf kıl bu mübarek cumğa gün zikir ile көңілің saf kıl bu mübarek cumğa gün Eyt salavatı ulu Muhammed Mustafa'nın ruhuna Nice min kahve sevabı Bu mübarek cumğa gün Nice min kahve sevabı Bu mübarek cumğa gün Sadaka eyle sabırmen Her nersedin bir miqdar Nişemin savabı yazılır Bu mübarek cumğa gün Nişemin savabı yazılır Bu mübarek cumğa gün Hoqoldanda savaplı iş Kılsa eğer bir kişi Bir savabı min yazılır Bu mübarek cumğa gün Bir savabı min yazılır Bu mübarek cumğa gün Cumğa namazın oqırğa Jaylar xalq məşidgə Oqılır minbərdə xutbə Bu mübarək cumğa gün Oqılır minbərdə xutbə Bu mübarək cumğa gün Bu mübarek cumğa gün Aşık uyaldığına Kur'an Oku ihlas bilen her dam Tabarsın derdine derman İrtek işin oku Kur'an Tabarsın derdine derman İrtek işin oku Kur'an Canını bağlayım diysen Özünü saklayım diysen Sözünü aklayım diysen İrtek işin oku Kur'an Sözünü aklayım diysen İrtek işin oku Kur'an Sağadet tağıyım diysen Mağribe dalayım diysen Allah
sawab olayım deysen, cennet ahli bolayım deysen, irtak işin oku Kur'an. Yaşıykeli dünyada Vakkaranı arala Savablı bulsun gameller Eytik eyde salavat Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Dılğalar salavatlar Saklar kayda bulsam da Aşk taşı bulur cennetlerine Kapkaların aşkında Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Farz gamelin öter Doğru yolundan barik Salavat eytip Allah'tan Ecr savabın alayım Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Sallallahu ala Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah namazda başındadır anın tacı